Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Менә нәрсә нәрсә шатландыра. Урыс телендә фотолары булса да 12 кеше караган. Татар телендә фотолар булмаса да 100 кеше караган бер. Әле Татарчасы соңрак чыкты бит ул. Ютубта. Шунысы шатландыра. Туган телендә халык ярата карарга. Нәрсә әйтәсе килгән ни? Безнең әни мәрхүм әйтемнәр менән шул гел аерым китап итеп чыгарса да була. Татар халык әйтемнәре. Ул теге керәсең. Мәсәлән, татар халык әйтемнәре интернеттамы, болай китап карый. Юк, ә безнең авылда торган татар бүтәннәрне белмим, ә безнең әти-әни бик шул яктан сәләтле, оста алар. Әни мәрхүм әйтәдер, тычканда күт кирәк, тычмаганда ни кирәк ди. Менә шуңа күрә бик тирән мәгънәле бу әйтем. Бик тирән мәгънәле. Нигә дисәң, чөнки менә безнең татарлар, татарлар дип санала. Исеме татарча, мәсәлән, фамилиясе, атасының исеме татарча, туганнары татар. Алар битараф бу. Хәзер ялкаулыктанмы? Нигә кирәк ул татар теле дип? Кайсы вакытта бер берәүгә яхшатлы буласы киләләрме? Әле теге ачуым килеп мин язгалаган идем бер әбиләр имеш. Үзләре юньләп урысча белми, ә имеш балам урысча өйрәнсен дип тырышалар, тел вата-вата өйрәтеп. Әле безнең баш бухгалтер имеш редакциядә татар ханымы бер вакытта әйткән и бит. Без урысча укый алмадык, шуңа күрә түрә булмадык дип, нәрсә дип. Так мин әйтәм, математикадан да кирәкми син, ичмасам, син бар да мәсәлән, син математикадан көчле булсаң, хәтта Америкага бар, хәтта Франциягә бар. Анда бәресе формула. Математика не кирәк сиңа анда? Белергә ни. Шулай дип ниткән булды. Битараф итәләр дә, соңыдан терсәкне тешниләр. Менә Татарстанда яшәгән урыслар не кирәк татар теле? Теге, чөнки алар телевизорны карыйлар да. Телевизорда пропаганда көчле. Анда пропаганда шундый. Бүтән халыкларның телләре кирәкми имеш. Урыс теле халыкара тел. Шулай дип. Ә мин кайсы вакытта бәхәсләшеп китсәм, сөйлим, менә Кипр утравына бар, мәсәлән. Мин инде төньягын әйтәм, көньягын әйтмим. Көньягында анда Ром кисәге дигән, кисеме дигән, ягъни греклар җире. Мин әйтәм, мәсәлән, төньякта төркләр яшиләр. Анда татарча сөйләсәң дә, сине аңлыйлар. Аңлыйлар анда сине, мәсәлән. Элеккегә караганда, хәзер безнең шул теге Рәсәй күлә күләмендәге җөмһүриятләр бар, мәсәлән, анда гына тик Рәсәй күләмендә тик таратылмыйдыр ул мәгълүмат шундый. Менә туган телеңне белсәң, ул кирәк була дип. Кеше иренә, ялкаумы? Әллә хатта мин монда авылдан килгәч ишеткән идем, мактаналар, мин татар телен белмим дип, әллә шуның белән мактаналармы? Яхшы атлы булас, яхшы атлы булас киләләрме? Ә менә төрки җөмһүриятләрдә, төрки дәүләтләрдә анда аңлатып торалар. Аңлатып торалар. Ул миңа менә кемдер э, тәнкыйтьләп җиңә дип уйламасын. Мин менә мәсәлән Азербайҗанда булдым, анда алар кунак булдым, шунда яшәдем Азербайҗан дусларым дусымда. Зуфали дигән бик яхшы кеше. Аерым бер сөйләрмен, Алла бирсә. Анда балалары утыралар, телевизорга багынып, Төркиядән сериаллар карап утыра. Мин әйтәм, сез бит Рәсәйгә барасыз беркайчан эшкә, ә сез Мәскәүнең дә телевизорын карагыз да, анда пропаганда карамагыз, ә телне өйрәнергә кирәк, чөнки поездда китеп барганда бер өлкән яшьтәге азербайжан, яшь азербайжан егетенә инде үзенә калса урыс теле дәресләрен бирә бирә бирәдер. Мин карап тордым да көлеп җибәрдем. Шас кайткач газетта язганда мазаклап яздым шунда. Теге алар өлкән ир кеше инде монарга өйрәтә ничек. Алар бит теге хәлләр ничек дипме? Или как дела? Теге мин аны ишеттем. Как дела ди. Чөнки килми, телләре килешми, килми. Вот. Әти мәрхүм әйтә ди, эшне өйрән дә җирән ди. Шуңа күрә ул телне белергә кирәк. Мине кемдер бик урыс яклы булса, мине тотасы килсә, тота алмас, чөнки мин аларга гәзиттә дә яздым, болай да сөйләдем. Ул сез Рәсәйгә шундый перспектива булса, эш эзләп барырга, урыс телен өйрәнегез дидем. Ә беренчедән туган телегезне, төрк телләрен белегез. Чөнки туган тел беренче урында торырга тиеш. Ә кемдер уйлый, ай, миңа кирәкми ул. Телсез дә мин, не кирәк ул миңа нәрсә. Ул менә тормышны күрдегезме ничек үзгәреп тора? Кем уйлаган менә бер илгә китәм дип шунда даими рәвештә торам дип кем уйлаган алай? Юк. Ә хәзер барып сөйлә, сөйләшмиләр, сөйләшәлмиләр, яңадан өйрәнгән булалар. Һәр белемнең нигезе булырга тиеш. Әгәр дә ул Татарстанда яшәгән чакта татармы, урысмы, татар телен бер колак салып, тыңлап, сүзләрен өйрәнсә, ул Төркиягә баргач, мәсәлән, тыңлап торса, а, кара, бик якын бит тел. Шулай дип, анарга теге фундаменты булгач, э, зур бина, белем бинасын төзер ие. Алар баралар да инде яңадан тырышалар, менә өйрәнгән булып хәзер. Хәзинә яныннан үтеп китәләр дә, кайдандыр бер теге алтын хәзинәне битараф анарга баралар да, берәүнең ташлаган, каяндыр куйган сандыктан бакыр акчаларны чутлый башлыйлар. Бераз, бераз инде шулай, ни чагыштырсаң, шулай килеп чыга. Безнең телебез төрки телләрдән. Безнең бабаларыбыз гасырлар дәверендә төрки дәүләтләргә барып, үз телендә сөйләшеп, уртак телле тел табып, шунда э, сәүдә итеп, баеп йөргәннәр. Ә аларның буыннары, хәзерге буыннары битараф, үз туган телен кимсетеп, нигә кирәк дип, үзләрен тәкәбберләнеп, үзләре ни, тәкәбберләнеп, битараф булып туган телгә. Ну инде чит илгә баргач инде воленс, не воленс өйрәнәсең, тик анда синең нигезең юк, белем нигезе юк. Анда барасың син, ана телеңне белмәгәч, өйрәнергә дә бик авыр ул. Урысча әйтмешли, с нуля приходится начинать. Ә кайсы кеше акыллы булса, уйлар ие. Бераз булса да тыңлыйм әле. Кирәкме, юкмы? Бер кеше дә әле үкенмәгән. Менә мин шул телне өйрәндем, аның файдасы юк дип. Андый нәрсә юк. Акча кеше омтыла инде. Акча, акча дип, анын Ә безнең халык электән дә акыллы булган. Шурак әйтем чыгарган инде ул. Байлык, брайлык, белем мәңгелек дип. Менә сез лаеклы булырга тиеш. Безнең ата-бабаларыбыз теге, атаклы ата-бабаларыбыз бүтән телләрдә сөйләшкәннәр, кулланганнар, хатта гарәп телен белгәннәр, фарси телен белгәннәр, төрек телен белгәннәр. Ә сез нәрсә белән сокланасыз, нәрсә белән горурланасыз? Бармы сездә горурлана торган? Тел ул һәр кешенең йөрәген ачкычы дигән була. Авыр чакта ул сезгә ярдәм итәчәк. Ә тамам хәзер менә шул белән вакыт бетте чөнки сау булыгыз.